Ат асрауның ние бар, нинди авырлыгы бар, нинди җиңеллеге бар? Сезнең эшмәкәрлекнең, менә сезнең хуҗалыкның эшен алып бару өчен бүгенге көндә нинди авырлыклар, нинди киртәләр килеп туа? Киртәләрне инде аны көтеп торып или көтеп тормаенча ул туып тора, туып тора, туып тора, туып тора. Киртә булганга күрә без бар. Киртә булмаса без нигә кирәк? Ул тормышта урысча әйткән чакта проблема на то, чтобы мы их решали. Ул киртә проблема бит инде. Шуның өчен табигатьтән киртә бар, э, теге шуннан э, закон яклар үзгәреп тора бит инде. Ул үзенә бер киртә, хаклар күтәрелеп тора, үзе бер киртә. Безнең җитештерелгән продукция хак төшеп тора, ул үзе бер киртә. Аннан килеп, хәзер эшләргә кешеләр кәмегәннән кәми. Э, кулга алып тракторга утыртырга, машинага утыртырга, э, ат иярләп атка утыртырга кешеләр кәми, балалар юк. Мәктәпләр ябылып күп кенәләре бара бит инде. Шуннан килеп э, эшләгән кешеләр, менә минем дәвер кешеләр бит, мин 40 ел артык авыл өлкәсендә, авыл җирендә җитәкче булып эшлим. Бер туктаусыз. Хәзер безнең белән бер вакытта бер чорда эшләгән кешеләр олыгайды бит инде. Барысы да киртә. Менә бу пандемиясе килеп чыкты бит инде, ул бөтенләй киртә. Шуның өчен нишлисең? Җайлашырга кирәк. Җайлашырга кирәк. Бәләкәй тракторны зурга алмаштырырга кирәк. Эш сәләтен арттырырга кирәк. Аннан килеп эшләгән кешенең белемен арттырырга кирәк, аның э, кәсебен арттырырга кирәк, аның э, белемен арттырырга кирәк. Барсы да бу киртәләрне атлап үтү чарасы. Ат дигәннән, ну, ат ул бөтен кешедә ат инде ул. Матур январ. Матур январ. Изге январ, хәтерле январ, кешегә хезмәт итәргә Ходай Тәгаләдән туган январ дип алырга кирәк аны. Менә ул хезмәт итәргә Ходай Тәгаләдән биргән кеше ни, адәми затка дөньяның адәми затына аны бер зур бер нәрсә белән дә алмаштырып булмый торган бүләк итеп күз алдына китерергә кирәк. Чөнки ул чынбарында шулай. Э, ат көче белән кеше поездга юллар салган. Ат көче белән шахтадан чимал чыгарган. Ат көче белән сөргән, чәчкән, урган, агач чыгарган, өй салган. Ат көче белән кеше Гагаринны галәмгә күтәргән. Ат көче белән барсы да. Шуның өчен моны ничек инде Ходай Тәгаләдән шушындый галәми зат, адәми затка бүләк түгел дип әйтергә була. Бу бүләк. Шуннан инде авырлыклар нәрсә? Ул авырлык бит, туганым, күпчелек без Белмәк, белгечнең белеме җитмәсә, җитәкченең сәламе җитмәсә, авырлыклар үзеннән үзе арта ул. Белсәң, белемең җитсә, кәсебеңне яхшы белсәң, авырлыклар кичерелә. Кичерелә. Менә мин әйтер идем инде, э, яңадан кемдер ат или башка мал белән шөгыльләнергә Тавыкмы, чебешме, сыермы, сарыкмы, кәҗәме? Авыл хуҗалык кешеләре инде әйтерем инде. Эшне башлардан алда иң беренче эшне үзегезнең өстегездә башлагыз. Белем, белем, белем. Бер вакытта да артык булмый. Бер вакытта да. Белемле кешене җигеп тә булмый аны. Белемле кешене аны таптап, аша атлап та китеп булмый. Белем. Шуның өчен э, белгән кеше ул үз кыйммәтендә җитешкә үзенең продукциянең түбәнлеген карый ала белә. Без бит инде экономика, экономика дибез дә, синең җитештергән азыгың үзен үзе ашый барса, ну күп эшләп була инде. Ну, эшләрсең инде, тәнеңдә яның беткенче, кесәңдә акчаң чыккынчы, кешеләрең синнән таралып киткенче эшләрсең. Ә аннан дальше эшләргә кирәк. Шуның өчен ул авырлык миңа генә килмәгән инде, ул бөтен дөньяга килгән. Без ул коронавирусны да, Аллага шөкер, әйбәт кенә үттек дип әйтәм дә, әйтергә дә куркам. Куркмаска да. Куркмыйча әйтергә дә хакым бар. Без зур гаилә. Менә мин үзем 8 бала үскәнбез әткәй-әнкәйдән. Әткәй участник войны инде, 16 елга. Үзебезнең 4 бала, 5 внук бар бит инде. Туганнар күп. Бүген фаҗига безнең арада юк. Фаҗига юк. Мин нәрсәдән китереп бәйлим инде менә читтән торган кебек, торган кебек үземә карыйм да. Әйтәм, фаҗига юк. Күп кенә бездә ни бар бит антитела. Китерәм дә үзебезнең яшәү, үзебезнең ашау сыйфатына китереп бәйлим. Хуҗалыгыгызда ничә баш ат? Хәзерге вакытта безнең хуҗалыкта 1500 баш әлегә ат. Аллага шөкер, Башкортстанда ат үрчетеп була. Мин анысын да әйтеп китәем инде, чөнки Башкортстанда яшәгәч, татар милләтле кеше анда миңа шартларын тудырып торалар. Рәхмәт. Мин әйтәм, 5 меңгә, 10 меңгә җиткерәм димен. Һич илахи җиткер, бөтен шартын тудырабыз дип торалар. Шуннан инде без инде ул әйткән әлеге сүз генә түгел, без кайчандыр аны 10, 100 дигән идек, 200, 500 дигән идек, 1000 дигән идек. Хәзер 1500, хәзер уже 5000, 10000 белән сиптерәбез. Сорау бармы атларга? Бар. Булмаса аны нигә җиткерәсең? Бар. Аннан килеп без инде менә шундый зат, Ни, татарлар кешене өйрәтергә яраталар бит алар. Эшкә өйрәтергә яраталар. Шуның өчен дә безне бик яратып бармыйлар. Ну, ладно, үпкәләдән түгел. Ни, эшкә өйрәтергә тырышам инде. Җир җитә бит инде. Җир җитә, су җитә, һава җитә, эшләргә генә кирәк. Бездә бит инде сыер малы да бар, сарык кәҗәсе дә бар, боланнары да бар, аюлары да бар. 26 төрле, 26 төрле Ян, хайван, кош, корт хуҗалыкта. Шуның өчен аларга урын җиткәч инде барысына да җитә. Но аларны шулай карар өчен белем кирәк, белем күп кирәк. Нык күп кирәк. Хәсән абый, әйтегез әле, менә минем шушы кадәр э, тир түгеп туплаган хезмәтемне балаларым дәвам итәчәк дип ышанып әйтә аласызмы? Кем дәвам итәр сезнең хезмәтегезне? Әгәр дә балаларым ничә ел өч-дүрт дистә җыйган минем милкемне киңәйтеп, тамырландырып, зурайтып, бахалатып, дәвам эшләп, дәвам итәргә теләмәсәләр, мин эшләр идеммени? Әйтәм, минем дүрт балам, балалар үзем белән, барысы да авыл хуҗалыгына бәйләнгән, барысы да югары белемле. Өлкән улыбыз кандидат наук. Барысы да үзенең бөтен белемен, бөтен булган үзләренең игътибарын шуңа туплаганнар алар. Менә э, тагын бер нәрсә бар. Кешенең бөтен игътибарының бер тупланган төп юнәлеше булырга тиеш. Аннан теләсәң дә эшлә. Төп юлдан алып барырга кирәк. Менә мин күп кенә э, авыл хуҗалыгында эшләгән егетләргә, кызларга тәнкыйть, тәнкыйть. Сыер сава башлыйлар да, килешеп бетми, бу кәсепне ташлыйлар да, иткә күчәләр. Бер-ике ел барып чыкмый, бу кәсеп ташлыйлар да, атка күчәләр. Ике-өч елдан сарыкка күчәләр, кәҗәгә күчәләр, умарта тотып карыйлар, гөмбә үстереп карыйлар, тавык, Балык алай булмый. Төп алган юнәлешеңне бер вакытта туктатма. Җиренә җиткермәенчә, үзең генә түгел, син эшләгәнне, синең җитешкән продукцияне башкалар күреп канәгать булмаенча туктама. Булды? Үзеңә канәгатьлек алдың, халык бөтен галәм канәгать, яңадан тагын кемнедер башла, күпме башлыйсың. Менә Гомер кыска. Күчте, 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 күчте. Нәтиҗәдә үзенә кирәк чәчкәсен тапмады. Балда җыя алмады, ач та калды. Гомер үтеп китте. Менә шуның өчен вакытны сакларга кирәк. Вакыттан да кыйммәтле нәрсә юк. Үткән ел, үткән ай көн димим. Үткән секундны кире кайтарып булмый. Үткән секундны. Ә үткән секунд, үткән вакыт эшләгән эш. Эшләдең дә ташлап китең, эшләдең дә ташлап, ташлап, тот, тот, тот. Нәтиҗә нәрсә? Берсе дә юк. Менә бу кеше күп кенә кешеләргә минем тәнкыйть. Әйе. Авылда эшләргә җиңел түгел. Җиңел түгел. Кичә генә кенә әйтәм балаларга. Балалар мин әйтәм. Онытмагыз. Авылда, авыл хуҗалыгында яшәгән кешенең язмышы алтыдан син эш урынында булырга тиешсең. Язмыш. Выходноең юк, празднигың юк, отпускың юк. Ну, язмыш. Язмышлардан юк ди узмыш. Хәсән абый, ә менә сез үзегез шулкадәр хуҗалыкны алып барырга, менә ниндидер үзегездә яшәү өчен көч табырга энергияне каян аласыз? Энергияне, туганым, аны каяндыр алып булмый инде ул. Энергияне миңа биргәннәр әти-әни. Әти-әнигә аларның әти-әниләре биргән ике яклап та. Бик Эшчән булганнар, бик тырыш булганнар. Мин беләм картаталарны да, нәнәләрне дә беләм, әтине дә, әнине дә. Алардан булган инде ул көч. Алар менә сөткә оеткы салалар бит инде. Аның нәтиҗәсен беләбез. Алар үз дәверендә миңа кирәк тикле чималын салганнар инде. Хәзер туктап булмый. Әнкәгә, мәрхүмеңә сирәк кайтам. Ну, авыл хуҗалыгында инде буш күп бит инде аның. Ул төн буена эшләсәң бетми. Моны улым, сезне үстердек, укыттык, кеше ясадык. Эшлисез, әйтеп булмый рәхмәт, семьяларыгыз, әйтеп булмый рәхмәт, балаларыгыз рәхмәт, эчмисез, тартмыйсыз, рәхмәт, барыгыз да эшлисез, шатланып торабыз безгә. Ну, сирәк кайтасыз бит, кайтмыйсыз, хоть күренеп кенә китегез. Сездән бит безгә бер нәрсә кирәкми. Әнкәй, мин әйтәм. Үзең гаепле. Үзең гаепле. 5-6 яшьтән эшкә өйрәттегез. Өйрәттегез, өйрәттегез, өйрәттегез дә. Хәзер без туктый алмыйбыз. Хәзер туктап булмый. Менә алар шул тикле безгә теге яшәү дәртен, эшкә көчне дәртне биргәннәр. Мин һаман да туктый алмыйм.